Ишеттім мен кеше, бірәу жырлы, шын бізніңше матур, милли күй. Башқа келет уйлар түрлі-түрлі, әллә нинди зарлы, мұңлы күй. Хайран болып жырны тыңлап тұрдым, ташлап түбән дүния уйларын. Көз алдымда көрген тіслі болдым, Бұлғар һәм Ағидел бойларын. Исәмсіз хөрмәтле телевизор караучылар һәм студиябыз кунаклары, без чираттагы баш ваткыч тапшыруына җыелдык. Һәм тапшыруыбызны да Гапла Тукайның милли моңнар шигыреннән өзек белән башлап җибәрдек. Ни өчен дисезме? Чөнки бүген безнең тапшыруыбызда милли, матур, моңлы тавышлы җырчыларыбыз катнаша. Алар атналар, айлар һәм ел буена барган милли музыкаль бәйгенең җиңүчеләре, Болгар радиосының Алтын Йылдыз премиясы лауреатлары. Әйдәгез аларны каршы алыйк. Бүген тапшыруга җыр сәнгате турында сөйләшеп, үземнең матур җырымны бүләк итәргә дип килдем. Сирина Зәйнетдинова. Әлеге тапшыруга иҗатташ дусларым белән көч сынашырга һәм әлбәттә алар белән күңелле итеп җырлашырга, уйнарга дип килдем. Илназ Бах. Тапшыруга үземне сынарга дип килдем. Бик кызыклы тапшыру һәм инде икеләтә кызыклы, чөнки ул бүген Алтын Йылдыз милли музыкаль премиясенә багышланган. Һәм Лилия Хайруллина. Сәннәрмесез, саулармысыз? Бик шат. Баш ваткыч тапшыруында сезне күрүгә. Кыскача гына кагыйдалар белән таныштырып үтәм. Без сезнең белән бүген 24 сорауга җавап табарга тиеш булабыз. Экранга игътибар итсәгез, менә шушы шамаклар астында яшерелгән җаваплар. Миннән сорау, сездән җавап. Әгәр дә мин сорауны яңратканнан соң җавапны беләсез икән, төймәгә басабыз. Кем беренче булып төймәгә баса, шул беренче булып җавап бирә. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бүләк ителә. Әгәр дә сезнең арада җавапны табучы булмаса, җанатарлар, сез һәр вакыт ярдәмгә килә аласыз. Дөрес җавап биргән җанатарга 1 балл бүләк ителә. Ул баллны сез үзегез җанаткан уенчыга бүләк итә аласыз. Һәм моннан тыш, Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе баш ваткыч тапшыруыннан Гөлнур Айзатның «Әманәт» дип исемләнгән китабы бүләккә булачак. Әлбәттә, аның шәхси имзасы белән хөрмәт итеп автордан Гөлнур Айзат. Рәхмәт. Диелгән. Уенчыларыбызны бик затлы, кирәкле шәп бүләкләр көтә. Тапшыру ахырында иң күп балл җыеп, җиңүче исеменә лаеклы булып танылган һәм супер уенда да катнашып, супер уендагы татар халык мәкален сүзен сүзгә дөрес итеп әйтеп бирә алса, шушы бүләкләр өстенә Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясының төп бүләге автомобиль белән кайтып китәчәк әле. Аллага тапшырып, башлыйбыз. Беренче сорау: сулдан уңга 5нче сан 5 хәрефтән торган сүз латин теленнән нур шәшәм дигәнне аңлата. Нәрсә икән бу? Чыбыксыз элемтә türе. Элек чыбыклы булган, хәзер чыбыксыз элемтә türе. Менә шул инде ул. Латин теленнән ул нур шәшәм дигәнне аңлата икән. Бу бер чыбыксыз элемтә türе дә. Лилия? Радио түгел. Әлбәттә, радио, дөрес. Радио. Милли премия Болгар радиосы тарафыннан инде менә 5нче ел рәттән оештырыла. Шулай бит. Лилия, ничәнче тапкыр катнашасың? Икенче тапкыр катнашам. Беренче тапкыр теге елны катнашкан идем. Бик шатмын. Дөресен әйткәндә, елның иң көтеп алынган вакыйгаларның берсе дип саныйм. Әлбәттә, милли премия дип атала, аның исеменә нинди матур. Монда катнашыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ни эшләргә кирәк? Матур итеп җырлый белергә кирәк. Матур итеп җырлый белергә кирәк. Яхшы, әле бу турыда әле без тәфсилләбрәк сөйләшербез тапшыру дәвамында. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау. Өстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк. Дөрес, төгәл, намуслы. Гадел. Гадел, дөрес җавап. Гадел, дөрес, төгәл, намуслы. Гадел. Молодец, Сирина. Бу конкурсның гаделлеген исбатлап бирәле. Монда ничек сайлыйлар? Дөрестән дә бу бик гадел конкурс. Гадел премия. Дөрестән дә менә ай буена инде катнашучылар үзләренең тамашачыларының мәхәббәтен җырлары аша яулыйлар дип әйтәсе килә. Менә 1 ай буе тамашачылар үзенең яраткан җырларын җырчыларына тавыш бирәләр. Һәм инде менә бу бик гадел дип уйлыйм мин. Тамашачы үзе сайлаган
үзе яраткан җырын һәм җырчысын. Тавышларны ничек бирәләр? Тавышларны ул бит инде һәр атна сайын чыга безнең Кайнар хитта. Хатлар аша дөрестендә радиога SMS-лар, радиога тавышлар бирәбез. Һәм хәзер инде SMS ул хат, и телефоннан бирелә. Кесә телефоныннан шулай итеп ай ахырында төгәл менә шул җыелган тавышлар белән инде лауреатны. Әле бу ай буена да тавыш бирелә. Ел буена җыелган тавышлар да бар. Менә димәк SMS, хатлар, шалтыратулар, социаль челтәрләрдә иң мөһиме булар бөтенесе гадел башкарыла. Шулай бит? Менә нәкъ дөрес сүз. Гадел иде. Киттек алга таба. Өстән аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз Ират исеме данлы юмарт дигәнне аңлата. Татарстанның халык артисты, виртуоз баянчы, күп кенә артистларның композиторы Илнас. Ринат инде булса. Ринат Табар баянистның Ринат Валиевны күз алдында тип әйтсәң, юк, монда башка. Хәзер бер генә әйбер әйтәм дә, шундук әйтәсез. Әзерләнегез. Ак баян. Илнас. Кирам. Дөрес, Кирам Сатиев. Илнас, ничәнче тапкыр бу конкурста катнашасың? Беренче тапкыр, беренче ел. Шуңа күрә бу минем өчен шулай ук бер теге яңалык үз тормышымда. Нинди җыр белән? Телевидение әйтеп биткәнчә, инде без шушы телевидение ай буе дәвамында телевидение аша, радиолар аша үзебезнең битне тамашачыларыбызның шушы үзебезнең җыр белән яуладык бит инде. Шушы катнашкан җыр ул минем үзем җаткан җырларым берсе. Ярый әле син бар туганым дип атала. Ярый әле син бар туганым дигән җыр дигәч, инде бөтен кешеләр менә көтеп утыра, инде колакларына да керде, менә шул җыр телләренә килеп җырлап утыра башладылар. Бәлки җыр белән башлап җибәрик? Иң беренче егетләрдән, Илнас. Бернинди авырлыгы юк. Әйдә әле. Min sinin tuğanın biz tuğanlar bürük nesilden Sina tarta küngül sinin bilen jingil tuğan bulgaş rahat yaşarga Yar yale sin var yar yale min var nihal tuğanın dip yaşarga Uzak Şmesek haller bilişmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Yar yale sin var yar yale min var nihal tuğanın dip yaşarge Uzak güreşmesek haller bilişmesek yüreğerini bilmeyim işlerge Teragim, min sinin teragin Yaşasak da türlü tübekte Gül şeşegin kıya Jimirle kıya Tuğan yaşı her şak yürekte Yar yale sin var yar yale min var Nihal tuğan dip deşerge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilemeyim işlerge Nihal tuğanım dip deşerge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini bilemeyim işlerge Uzak güreşmesek haller bileşmesek yüreğerini
Bilmim nişlerge yürek ermey. Bilmim nişlerge Кирам Сатиев дидек, Айнур Мұратовны көрдік біз татар мұңы конкурсы лауреатын. Менә шушындай баянчыларны, шушындай мұңлы жыршыларны көрәсігіз келсе, декабрь айында узачак алтын йылдыз премиясын тапшыру тантанасына келігіз, барысында өз көзләрігіз білән көрерсіз. Әлігі жыр үшін Илназбаққа 1 балл. Ой, рахмат. Давам етеміз алға таба. Сулдан онға 9-шы сан 7 хәріфтен тұрған сөз. Қышның 1-ші ойы. Һәм Лилия 1-ші болып тимеге басты? Декабрь. Декабрь, дұрыс жауап. Декабрь. Нақ міне әлігі ойда ұзашақ біздің бұл тантанабыз. Ярар, нендей әзірліктер бара қазір? Әйткәнемчә инде бик зур вакыйга минем өчен. Чөнки бит инде бу зур концерт, зур җаваплы эш дип әйтәсем килә. Әлбәттә, иң элек әзерлибез матур костюмнар тиктерәбез. Ул теге туры килергә тиеш җырның эчтәлегенә дәген, стиленә дә. Шуңа күрә аның өстендә эшлибез әлбәттә. Җыр әзер инде. Җырны әйбәт итеп җырларга кирәк. Нинди җыр әле ул? Тәкъияләр дигән җыр. Тәкъияләр. Нияз Валиев көе, Анна Попова сүзләре. Шушы авторлар белән бик тыгыз элемтәдә эшлим мин. Инде шушы җырга махсус Америка Кушма Штатларына барып клиплар төшереп кайттым инде. Үзең әйтәсең бит халыкны ничек шаккаттырга кирәк дип. Шуңа күрә тырышабыз инде менә булай җырлап калып кына түгел, инде матур-матур клиплар төшерергә, чит илләрдә төшерергә. Шуңа күрә бик тырыштым инде. Аллага шөкер, менә тырышлыкларым юкка узмаган икән. Әйе, һәм Тақиялары біздікі? Тәкъияләр безнеке, клибы Американыкы. Менә шуннан ниндидер бер шоу килеп чыга инде. Ул клип булырга тиешме? Әллә инде ниндидер концерттан булган берәр җыр да ярый? Ансы мөһим түгел. Самый главный жыр яхшы булсын. Жыр яхшы булсын. Затлы, Клибы булса инде сыйфатлы. отышлырак. Тағы да отышлы инде, сүздә юк. Ну, может, отышлы да булмас. Сезнең клиплар белән катнаштымы җырларыгыз? Юк, минеке инде. Минеке юк. Минеке дә юк. Сен Америкага барып төшергән клип белән. Инде башта Балида барып төшкән клипны катнашкан иде. Аннары менә Америкада. Чиратта кайда барып төшергә Әле исә? уйламадым. Яраккарак берәр кая Мин әйбит. еракка йөрергә яратам. Жырыннан тора инде. Әйе, мәсәлән, Жыры мәтрушка турында булса, значит, икенче җиргә барып төшәргә кирәк. Тақия турында булгач, Америка булды менә. Антарктидаға барып төшерер өчен нинди җыр булырга тиеш икән? Буран турында җыр булса, Антарктидаға барып салкында ак аюлар белән төшерсәң, һичшиксез киләсе елга да бу җыр белән әлеге тантанада катнашу бәхетенә ирешәчәксең, Алла бирсә. Планнар зур, Алла бирсә. Ничәсе була әле ул безнең декабрьнең? 9 декабрь көнне Пирамида концертлар залы килергә онытмагыз, дуслар. Менә 9 декабрь Пирамида. Без дәвам итәбез алга таба. Өстән аска 7-нче сан 4 хәрефтән генә торган сүз. Тау. Бетте сорау. Композиторыбыз бар Башкортстанда яшәп ятучы. Урал. Илья ничек? Урал. Урал дөрес. Урал. Россия һәм Казахстан территориясында урнашкан тау системасы, шулай Европа белән Азияны бүлүче табигый шик булып торучы тау Урал таулары безнең. Композиторлар дидек. Менә Лилия инде әйтеп китте, даими эшләүче композиторларыбыз бар дип. Сезнең даими яратып эшли торган композиторлар кемнәр? Бах. Бах. Ну, мен күбрәк элемтәдә инде шагыйрьләр белән, мин китапларын алып, менә Гали Әхмәт Шаһи дигән өлкән яшьтәге чаллы да яшәүче авторның мин бик күп кенә сүзләренә инде җырлар яздым, дияргә була. Шулай ук инде менә Эльвира Сафина, аннан соң Вазих Фатихов, менә аларның сүзләренә бар китаплар, менә иде итулы китап, дөресен әйткәндә мин шагыйрьләр белән күбрәк инде элемтәдә. Миңа килгәндә әйтеп китим инде, әтием җырларын бик еш башкарам. Рөстәм Хайруллин һәм шулай ук менә Нияз Валиев әйтеп киттем, Салават Шаяхов, шушы Оскар Усманов, менә күбрәк шушы авторлар белән иҗат элемтәсендә торам. Һәм инде шагыйрәләрдән Анна Попова минем якын дустым, шулай бик күп җырларга шигырьләр иҗат итте. Яхшы, Сирина. Миңа килгәндә инде, мен быел мин үземә шундый кыюлык алып,
Менә бу җырымны тамашачы яратты. Мен сүзләре Гөлнур Айзатулова, әки үземнеке. Моңлану җырының быелгы лауреат алган җыр индеме. Белмим, тамашачылар ничек теге җырны сайлаганда, тавыш биргәндә бәлки караганнардыр инде. Нишләп инде хәзер бит инде җырчылар да килер, ки салалар. Мен күңелемә алдым да үзеннән үзе о ки китте. Ул ничектер шундый үзе халыкчан, моңлы, милли дип тоелды миңа. Шуңа күрә дөрестән дансы да шулай экономичны. Шулай инде авторлар Ренат Муслимов белән менә беренче шулай ук бишек җыры белән ул да лауреат булды бер елны. Аккүл Гөләш Минаев ул беренче елны лауреат булды бу җыр. Аккүл Фәрит Хатипов. Шушы сайланган җырны гына башкарачаксыз. Әллә инде шушы җырны һәм тагын ниндидә булса үзегезнең репертуарда булган җырны башкарасызмы? 32 номинант икешәр җыр җырлый башласа, бу концерт бик озакка сузылыр мөгаен. Мин әле шунда ишеткән идем, режиссерлар чыннан да ниндидер бер үзенчәлекле шоу әзерлиләр бу концертта дип әйбит. Ниндидер Төрле декорация. бик тә шундый зур бер Ел вакыйгасы. шоу, ел вакыйгасы булырлык, ул инде ел вакыйгасы булып бара 4нче ел рәттән, быел бит 5нче ел, Алла бирсә, юбилейный. тагы да шәбрәк булачак. Быел дип ышандыралар безне оештыручыларыбыз. Дәвам итәбез. Өстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз, хатын-кыз исеме. Түбәндәге шигырь юлларының авторы. Мин сине шундый сагындым, сизәсең микән шуны? Ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны? Это Фирая. Фирая Зиятдинова, Илназ, дрес. Фирая Зиятдинова. Дәвам итәбез. Чираттагы сорау сулдан онга 6нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Милләтнең характерлы үзенчәлеге. Менә шулай дип куйым әле бу сорауны. Нинди дә булса милләтнең характерлы үзенчәлекләрен чагылдыра. Лилия? Мирас түгел микән? Юк. Бәлки миллидер. Ишек? Миллидер бәлки. Милли дөрес җавап Сирина. Милли. Милләтнең характерлы үзенчәлеге милли. Милли моңнар, милли киемнәр, милли премия, әйбет. Һәм без сезнең белән сөйләшә башладык костюмнар турында. Милли киемнәр дә була бит әле, әйбет. Киемнәрегез нинди була? Быел ишетүемчә һәм дә оештыручылар әйтүе буенча миңа калса милли басымкы белән булачак. Дөрестән дә бик матур итеп, аккурат рәвештә милли булсын дип. Быел инде тегүче һәм дизайнер ул безнең Наҗия Галимова. Быел. Быел һәм инде ул безнең җырчыларыбызны һәм сәхнәдә торучы барлык музыкантлармы барсында матур итеп сәхнәгә чыгарачак. Узган ел танылган модельер Зарина Бабаджанова иде. Быел инде башка модельер. Әлбәттә инде аны гел халыкчан милли иттереп тә тектереп булмый, чөнки аны барыбер синең башкарачак җырың белән әзрәк чагыштырырга Һәм бит кирәк. әле җырчының да үзенең стиле була, әйбит. Шул стильгә Әлбәттә. яраклаштырып. Менә шуны барысын да истә тотып, ничектер менә матур итеп тегеп тектерергә иде күлмәкләрне. Менә әзерләнәбез. Ие, менә нинди күлмәктән булырлар икән дип баш ватып тормагыз. Барыгыз шушы тантанага һәм үз күзләрегез белән үзегез күрегез, бәя биресез безнең җырчыларыбызга. Өстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Идел буе каеннарын башкаручы. Лилия. Илһам. Әлбәттә, Илһам абый Шакиров. Күпне карасам да карап туймыйм. Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп, яланаяк чыгар төсле. Идел ярына нинди матур сүзләр, әйбит. Элек Сарман бүген көндә Тукай районына караган яңа бүләк авыл егете Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Илһам ага Шакиров. Легендалар. Илһам абый Шакировны искә алдык. Әле күптән түгел генә Әлфия Авзалованы зурлап Булгар радиосы, Татарстан яңгысы телерадио компаниясе берлектә бик матур чара оештырдылар, әйбит. Менә шушы тантанада легендалар булачакмы? Һәр ел сайын сәхнәдә ничә еллар буе
безнең татар милләте өчен көч куйган, сәхнәне тоткан легендаларыбызны, һәм инде бүгенге көндә безнең арадан киткән легендаларыбызны искә алып, әлбәттә, бу булачак. Һәм инде легендаларыбызга чыгыш ясаячак. Алла бирса. Давам итәбез. Өстән аска 8нче сан 4 хәрефтән торган сүз, җырда төшеп калган сүз кирәк. Озак яшә әнкәй шатлык белән дип исемләнгән җыр. Гүзәл Уразова репертуары. Ишек алдың синең нинди келәм? Илназ? Яшел. Ничек? Яшел. Яшел, дөрес. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үлән. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең. Озак яшә әнкәй шатлык белән. Яшел, дөрес җавап. Сулдан оңға 10нчы сан 7 хәрефтән торган сүз татар халык җыры. Монда инде 3 хәреф ачык. Лилия Ашхабад дөрес җавап. Түркменстанның башкаласы Ашхабад. Эй дусларым, дусларымла, дусларым. Сез дуслардан Аерылсам, Ялгыз башым нишләрмен? Нишләрмен? Ашхабад дөрес җавап. Үстән аска 11нче сан 3 кенә хәрефтән торган сүз популяр музыкаль әсәр. Ул без барыбыз да тырышабыз инде менә җырчылар тырыша шундый булсын дип җырын инде Илназ хит әлбәттә хит. Җыр хит булсын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк һәм нәрсәләрне истә тотырга кирәк. Хит булсын өчен беренчедән ул теге язылганда ук, эшләгәндә ук, теге әлеге җырның башкару процессы да, язылу процессы да, сүзләре дә, аранжировкасы да дип әйтик инде. Аранжировкасы алынмаса ул барбер теге гармонга кушылып җырлый торган җыр. Мин уйлыйм инде ул һәр хәлдә халык тарафыннан хитка әйләнә. Чөнки элеккеге менә җырларга килгәндә репертуарлар менә үзегез әйтмеши шушы безнең легендаларыбыз җырлаган җырларның һәрберсен гармон белән табын артында җырлап була торган җыр. Бүген көндә кайбер җырларны бит табын артында җырлап булмый. Вроде хит та кебек инде халык та ярата, матур да эшләнгән, зауыклы да ничектер. Менә ләкин кайберләрен аны җырлап булмый. Мин уйлыйм инде, минем шундый гына үз фикерем шәхсән, җыр шундый булырга тиеш, җырны табын артында һәм любой вакытта алып җырлый торган җыр булырга тиеш. Сез килешәсезме, кызлар? Бәлки килешмәсәгез, үз фикерегезне әйтегез. Мин фикеремне әйтим әле. Әйе. Минем уйлавымча инде ул менә җырны язган вакытта менә композитор яза киен, шагыйрь, поэт инде яза аның шигырен. Һәм менә алар бер-берсе белән дөрес тәңгәл килергә тиеш. Менә бергә яхшы ишетелергә тиеш. Кайбер вакытта миннән сорыйлар, менә җырда көе мөһимрәкме, сүзләреме дип. Алай дип әйтеп булмый. Алар менә ничектер бергә туры килергә тиешләр. Бу минем фикерем. Кайбер вакытта теге сорыйлар, менә мин дә язып биргән чаклар була. Илназ язып бирә миңа хит диләр. Хитны мин мәйтәм язып бирә алмыйм. Беренчектә мин язып бирәм көй, язып бирәм җыр менә сезгә. Сез ул көйне икенче сүзләргә куеп карый аласыз, башка сүзләргә, башка авторларга сүзләр язган сүзләргә. Хитны, җырны халыкка тарату һәм халык тарафыннан күтәреп алу өчен һәм хит ясар өчен, шлягер ясар өчен, онытылмас җыр ясар өчен ул әлбәттә җырчының шәхсән үзеннән тора. Һәм инде бүгенге көндә мин әйтәрем, ул хит булуның тагын бер шундый бер ысулы бар инде. Ул опять-таки телевидение, радиоларда яңгыратып, һәм нәшә халыкка җиткерү, ул инде үзенең бер шундый ысулы, шулай хитка әйләнә. Әйе, ул бит әле хитны син яздырырсың, аны бит җиткерергә дә кирәк әле, әйе бит. Таратырга кирәк, танытырга кирәк, Сиринә. Аллага шөкер, безнең радиоларыбыз, Болгар радиосы, ТНВ каналларыбыз тамашачыга үзебезнең җырларыбызны җиткезергә. Бу бит инде үзе бер бәхет. Аранжировка ягыннан бизәү. Менә биетә торган, күңел ача торган. Менә ничектер куйдып җибәрде, ничектер менә шуның уже аранжировкасына күңел җилкенеп китә, машинада барганда уж бии барас килә. Ул яктан да уже теге аранжировщик малай дип әйтик инде шушы көйгә салынган сүзләрне, җырны, көйне кем әйтмеши, тагы бит ул аны конфетләндерә, тагы да матурлый, бизи. Демәк, шагыйрь һәм композитор җырчыдан гына түгел, аранжировкадан да күп әйбер тора бу мөмкин. Әлбәттә. Һәм инде белгәнемчә бу ел милли премиядә инде шушы номинация булачак, иң яхшы аранжировщик дигән. Менә моңа инде аранжировка ясаучылар бик нык сөенгәндер, чөнки моңарчы әле алар арасында номинация юк иде дип беләм. Бер җирдә дә юк иде. Ул дөрес, мин уйлыйм, аны киләчәктә ул менә тагын бер ни була, ничек дип әйтим, юнәлеш. Уже ничектер кешенең менә аранжировщикларын кая мин яхшырак эшлим икән, теге ничектер бер стимул була, стимул. Әлбәттә. Дәвам итәбез. Сулдан оңга 12нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Яңа гасыр, яңа заман радиосы. Илназ. Болгар. Дөрес җавап, Болгар.
Татарстанда эшләүче радио 91,5 FM ешлыгында эшли ул. Һәм без сезнең белән башваткычның яртысын шишәргә өлгердек. Кем күпме бал туплады әлегә? Сирина Зайнетдинованың әлегә 2 генә бал. Бирәм, үзеңә кем бирәм? Лилия Хайруллина 5 бал, Илназ Бах 6 бал әлегә. Вал яртысы гына борчылмагыз, барысы да алда, барысы да тәртип. Минем чакырасым килә, шушы сәхнәбез түренә безнең белән җанатарлар арасында утыра. Бүген менә шушы Болгар радиосының баш мөхәррире, продюсеры, якташым Илфар Каримов. Әйдәгез аны чакырыйк әле. Илфар, рәхим ит. Уенда катнашучы җырчылар әйтеп китте, бу ел вакыйгасы дип. Дөрестән дә бу ел вакыйгасы, чөнки без узып баручы елга нәтиҗә ясыйбыз. Безнең Кайнар хит дигән проект бар. Әлеге проектта инде безнең ай сайын 10 җырчы катнаша, үзләре иҗат иткән, үзләре тудырган җырларны тапшыралар халык хөкеменә. Шушы проектта беренче урын яулаган җырчылар ай дәвамында автомат рәвештә инде безнең милли премиягә эләгә. Тавыш бирү SMS рәвешендә дә бара, шулай ук һәр шимбә көнне турыдан-туры эфирда телефоннарыннан бушлай шалтырату бар. Миңа калса бу бик гадел, чөнки акчада сарыф итмисең, әгәр дә инде сиңа җыр ошаган икән, телефон трубкасын аласың да шалтыратасың һәм шул рәвешле җырчыга үз мөнәсәбәтеңне белдерәсең. Ләкин милли музыкаль премиядә безнең Кайнар хитта җиңүчеләр генә катнашмый. Без инде әйткәнемчә, ел дәвамында күзәтеп барабыз, халыкның фикерен исәпкә алабыз. Безнең радио һәрвакыт тыңлаучылар белән элемтәдә без гел аралашып торабыз. SMS хәбәрләр ярдәмендә, социаль челтәрләр ярдәмендә, шулай ук безнең рәсми сайтыбыз да бар, анда да хәбәрләр кабул итәбез. Килгән хатларны анализлыйбыз. Шул рәвешле инде эфирда иң күп соралган җырларны, иң популяр җырларны ачыклыйбыз. Киңәшәбез алып баручылар белән. Шул рәвешле ел азагында инде Алтын йолдыз милли музыкаль премиясенә лаек дип табылган җырчылар белән без зур тантана оештырабыз. Быел 9 декабрьдә пирамидада узачак. Алтын йолдыз премиясенең үзенчәлеге шунда, без җырчыларны гына түгел, җырны иҗат итүчеләрне дә зурлыйбыз. Ул композиторлар, шагыйрьләр, узган инде без беренче тапкыр менә шушы премия тарихында продюсерларны зурлаган идек, чөнки продюсерларның да әһәмияте бик зур җырчының танылуында. Шигырь авторларына, иң күп җыр язучы авторларга тапшырабыз без премия. Быел инде менә әйтеп киттеләр, иң яхшы аранжировка остасына да премия тапшырырга булдык. Шул рәвешле инде без һәрвакыт эзләнүдә, һәрвакыт үсештә һәм яхшы яккадыр дип уйлыйм. Амин, шулай булсын. Зур рәхмәт тулы җавап өчен. Рәхмәт, Илфар. Дәвам итәбез, дуслар, һәм башваткычның икенче яртысына күчәбез. Сулдан уңга 13-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Ирешкән уңышлар өчен бирелә торган бүләк. Илназ, Премия. дөрес җавап, премия. Сулдан уңга 21-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Җиңү һәм шул җиңүне билгеләп үтү. Илназ, Тантана. дөрес җавап, тантана. Әле мин туры килми дип торам, санап тора бирим. Өстән аска 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мембраналы уен коралы. Менә нинди уен коралы икән бу? Кубызда мембраналы уен коралына карый. Нинди гармун диләр әле. Хатын кызларның һәрберсенең дә сумкасында йөри торган әйбер. Нәрсә икән ул? Аннан башка. Минем сумкада яган диyor. Тарак. Ничек? Тарак. Тарак, дөрес җавап, Сирина. Тарак. Тарак гармун дип әйтәләр. Халык җырлары сиңа күбрәк ошый төшәме? Әллә үзең иҗат иткән җырлар яисә композиторлар белән эшләп иҗат ителгән җырлар? Юк, мин халык җырлары белән генә шикләнмим. Әлбәттә, инде ул минем күңелемдә халыкчанлык, менә баян белән җырлавы. Үзе бер мин бик яратам аны. Менә килешә дигәнгә инде күбесенчә тамашачылар да Сирина Исра җырларын бик килешеп бетми, баянга җырла дип әйткәнгә, шуңа күрә тырышам инде, әйме. Моңарчы үзең көйләр язганың бар идеме? Бар иде, тик аны халыкка чыгарганым юк иде.
Жалко. Бүгін сен нинди жыр әзірләп келдің? Айнур Мұратов та ерақ кетмеді әлі. Роберт Ахмаджанов сөзләре, біздің Айдар абай Фәзрахманов күйі Жаяулы буранда. Рәхмет, Серина. Әйдәлі. Жаяулы буранар, жаяулы шақырымнар, үй ауа юлама, ешілікке шақырулар, юларым аликәм, бураныма уралған, юғалыр тісілею, шықсам улы буранан, юларым аликәм, бураныға уралған, юғалыр тісілею, шықсам ул Шақырулар баранда, сені салу яранда, адаштым шуламин, жаяулы буранда, юларым алкан, бураныға уралған, юғалыр тісілею, шықсам улы бураннан, юларым алихан, бураныға уралған, юғалыр тісілею, шықсам Илетәме тауышыны, яшілікінің сап жилі, сағынысаң минем күп, сен ізілеп тап мені, юларым аликәм, бураныға уралған, юғалыр тісілею, шықсам улы бураннан, юларым аликәм, бураныға уралған, юғалыр тісілею, шықсам Bravo! Серина Зайнетдинова, Айнур Мұратов. Серина Зайнетдиноваға шынды матур жыр үшін зор рахмет һәм бір бал. Бүләкке. Рахмет, Серина. Істен асқа 18-ші сан 5 хәріфтен тұрған сөз ефәк материя түрі. Атлас. Дұрыс жауап. Атлас. Бұл шындай темаға тарақ, материал болса, нейінді, Серина білейін аңдайды. Bu indi сәхнә бизәлешләре, сәхнә артистның, җырчының, димәк, киеме, деме? Солдан онға 23-ші сан 5 хәріфтен тұрған сөз
Бугазның үске, алгы өлеше, үңәш һәм тын юллары башланган урын. Тамақ. Беренче булып басты безнең Лилия. Тамақ. Тамақ, дөрес җавап, дөрес, тамақ. Мен әйттем, бастым инде мин. Беренчерәк басырга кирәк, Лилия беренчерәк басты. Җырчының бит иң курыккан әйбере ул концерт алдыннан тамагы авыртса, салкын тидерсә һәм башкалар. Бердән-бер инструмент шул инде. Әйе, ни эшлисез? Сөт, Мәтрүшкә беләсез, сода Сөт булган. ничә сөт, бал. Салкын сөт эчәсең, тамам бит. Һәм шуны беләм бит. Өстән аска 15нче сан 4 хәрефтән торган сүз, 7 көнлек вакыт арасы. Илнас, Атна. дөрес җавап атна. Өстән аска 14нче сан 3 хәрефтән торган сүз, сан. Бер. Юк. Өч. Юк, инде эш булмый. 5. 5 дөрес җавап. 5. Ни өчен 1 түгел, ни өчен 5? Чөнки бу 5нче тапкыр уза. Нәкъ шулай. 5нче тапкыр уза безнең әлеге алтын йолдыз премиясын тапшыру тантанасы. Давам итәбез алга таба. Өстен аска 16нчы сан 4 хәрефтән торган сүз, хатын-кыз исеме. Монда бик күп төрле булырга мөмкин. Михрбанлы, шәфкатьле мәгънәләренә ия. Муса Җәлил исемендәге татар дәүләт академия, опера һәм балет театры Зилә. артисты кем? Зилә Сөнгатуллина. Зилә Сөнгатуллина, Лилия дөрес җавап. Зилә. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе кафедра мөдире, профессор Зилә Сөнгатуллина. Үзегезнең укучыларны гына санап китегез әле. Кемнәрдә укыдыгыз? Мин хәзер Салават Закиевичтә укыйм. Кирам абый безнең аккомпаниатор. И Рима апада укыдым. Шулай ук Рима Ибрагимова да, Илсур Сафин. Әлеге вакытта менә белем алам, икенче белем алам Мәдәният институтында. Яхшы, Рәхмәт аларга. Мин инде музыка училищесын тәмамладым. Ул булды инде 2004 елда. Ул вакытта укганда минем тип вокал буенча укытучым Муланур Гайнович Габитов һәм шулай хор белән җитәкләгән җитәкчебез Венера Хасанна Гараева, Ания Халиловна Туйшева, әлбәттә безнең отделениянең җитәкчесе иде. Шуларда укыдым, шуларда белем алдым. Аннан соң инде мин татар теле әдәбият факультетына, педагогика университетына кирдем. Менә горурланып утырсыннар әле укытучыларыгыз. Әйт әле Сирина синдә. Мен 5 ел дәверендә үзебезнең яраткан җырчыбыз Рәсәйнең Татарстан халык артисткасында Венера Ахатовна Ганиевада укыдым. Ул, беләсезме, менә сәхнәгә чыкканда бөтен нәрсәне онытып, елмаеп, менә мин Каралеева чыгарга дип өйрәтә инде ул безне. Венера Хатовна бит әле узган ел Номинациядә әйе, җырчы, җырчы укытучы. педагог. Җырчы педагог, җырчы укытучы номинациясында җиңү яулады. Бәлки әле быел да без аны күрербез. Бу тантанада. Зур рәхмәт укытучыларыбызга дан һәм хөрмәт. Сулдан уңга 22нче сан 7 хәрефтән торган сүз халык җыры. Хәния Фәрхи һәм Әлфия Авзалова репертуарындагы җыр ак микән, йомшак микән, Илнас. Аппак микән, йомшак микән, җанымның куллары. Ага. Элмәлек. Ничек? Элмәлек. Элмәлек дөрес җавап, Сирина. Элмәлек. Апак микән, йомшак микән җанымның куллары, Салават күпере кебек, аның йөргән юллары Акчабата агыйк, Чабата башы кыек, сызлып киткән кара мыек, ничек үбәрсең? Молодец. Дөрес җавап. Монда инде барысы да җырладылар. Барысы да түгел. Барысы да түгел. Шуңа күрә әйтәм, мин шуңа күрә сиңа карадым шунда. Барысы да җырладылар. Лилия, син генә җырламый калдың әлегә. Ул би. Мин бии дә алам, әлбәттә. Тик бүген җыр алып килдем. Бүген җыр алып килдең. Рәхмәт Лилия. Америка тақиялары. Яшьлек аланында мин шәшкә өзгән идем, чәчәкләр өзгән идем, бәхетләр көткән идем. Җәйге яшьлек аланында мин шәшкә өзгән идем, сөю билгесе дип сиңа тақия үргән идем. Аллы гөлле тақияләр үрәм
sine diremem. Allı güllü taqiyeler uğram hislerimden. Bir kimge de indi sine diremem, sine diremem. Allı güllü taqiyeler uğram hislerimden. Bir kimge de indi sine diremem, sine diremem. Liliya Hayrullinaga bu jыр için bir bal бүләккә рәхмәт Liliya. Üstен асқа 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз, алдағы елларда милли музыкаль премия лауреаты. Кем икән ул беренче булып Илназ басты? Хания. Дөрес җавап Илназ. Хания. Дөрес. Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи һәм инде бүген монда искә алган безнең сүзләребез аның Рухына дога булып барып ирешсен. Амин. Давам итәбез. Амин, шулай булсын. Сулдан онга 24-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Табышмак. Төшә җиргә җитми, менә күккә җитми. Сирина? Бишек. Дөрес җавап, молодец. Бишек. Дөрес. Üstен асқа 20-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз Россия территориясының Азиядағы өлеше. Илназ, Тукта, нәрсә дисең? концертлар белән кайларга кадәр чыгып китәләр? Себер. Себер, дөрес. Әле Себер, киләчәк Сирина. кайтты. Шулай итеп без барлык сорауларга җавапларны таптык. Аллага шөкер. Кем күпме бал туплады? Хәзер мин сезгә әйтеп китәм. Лилия Хайруллина 8 бал. Молодец! Сирина Зайнетдинова 9 бал. Илназ Бах 10 бал. Күрәсезме, карыбыз да якында. Лилия Хайруллинаны чакырамыз яныма. Менә сиңа шор. Шунда саласын да шиертеп җибәрәсең. Кайсы санга төшә, шул сандагы бүләкне бүләк итәм. О! Бер саны Кахва тегермәне Татарстан Яңа телерадио компаниясеннән баш ваткыч тапшыруыннан истәлеккә, бүләккә. Рәхмәт килгәнең өчен. Bütün Tatarstan'a, bütün dünyaya selamlarımı bilesim kile. Min bik şuatmın, bik kızıklı buldu. Kütmegen idim. Mine şuşunda eybirler. Oturman deyip. Şuna göre şokırganınız için bik zor rahmet. Benim için bu nidir rəvişte tecrübede buldu. 9 dekabr. Рәхмәт. 9 dekabr piramida barımızda kütəbiz. Рәхмәт, Лилия. Зур рәхмәт. Һәм көчле алкышлар белән Сирина Зайнетдинова. Күлмәк төсендәге шар. Allah Шунда салып, әйдәле. 5-легә, ничә суманда? 4-леме соң? Юк. 5 буламы соң? Юк. Әйтмәсин, авыр сүзгә әйтмә түс. 6 саны. Сиңа баш ваткыч тапшыруыннан истәлеккә, бүләккә чәйнек. Рәхмәт. Бүтән дөньяда таралып яшәгән үзебезнең милләттәшләребезгә, татарларыбызга бик күп сәламнар әйтәм. Һәм инде үземнең газиз әтиәниме, кызыма, гаиләмә бердән булыйк, үзебезнең татар җырларыбызны җырлыйк. Милләтебез шунда гына бетмәячәк. Рәхмәт, Сирина. Зур рәхмәт. Рәхмәт, узатабыз Сиринаны көчле алкышлар белән. Һәм каршы алабыз тапшыруыбызның җиңүчесе Илназ Бах. Татарстан Яңа телерадио компаниясеннән баш ваткыч тапшыруыннан истәлеккә, бүләккә җиңүчегә мультиварка. Ой, рәхмәт. Безнең җиңүчебезгә тапшыруыбызның кагыйдәләре буенча тәкъдим ителә супер уен. Экранда безнең биреләчәк татар халык мәкале, аның бер генә сүзе ачык була, калган сүзләре ябык. 1 минут вакыт эчендә шушы халык мәкален сүзен сүзгә төгәл итеп, дөрес итеп әйтеп бирә алсаң, бу мультиваркада синеке булачак. Һәм Татарстан Яңа телерадио компаниясенең төп бүләге автомобиль синеке булачак. Ялгышсаң, әйтә алмасаң, бу машинада шушында кала һәм бу мультиварканда кире урынына куясы була. Юктыр, машинам бар, Аллаһка шөкер. Үзегез җырып торыгыз. Бака шушының белән генә чикләнеп торам. Рәхмәт. Айна сәламнарны җибәрәм инде мин. Өйдә утырган бүгенге
вакытта карап отырган әнигә, абыйларга, туганнарга, семьяма, улларыма, барча аннары Чаллыда яшәүче бабайларга, әбиләргә, барчасына да әлбәттә инде миннән ялкынлы физкульт кайнар сәлам барча дусларга. Нәрсә дип әйтик, 9 декабрь көнне шушы милли музыкаль премияда барыбыз очрашырбыз, рәхәтләнеп, җырлашып, күңел ачып, бергә булыйк, бердәм булыйк дигән фикердә каласы килә. Һәм рәхәтләнеп, бергә яшәргә насип итсен, шул барчагызга да рәхмәт. Амин. Рәхмәт, Илназ. Тапшырыбыз ақырына да якынлашты, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген бездә кунакта Болгар радиосының Алтын йолдыз премиясы лауреатлары яраткан җырчыларыбыз көч сынашты. Һәм алар сынатмадылар. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, рәхмәт җырларыгыз өчен. Безне сөендереп торыгыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Контакт сайтында башлаткыч төркеме бар. Кирегез, языгыз, аралашып яшик. Киләсе очрашуларга кадәр. Сәламин булыгыз.